Саламатсыз, хөрмәтле таңшаучылар. Эфирда мәдәният яңалыклары тапшыруы һәм сезнең белән мин Рәмилә Хәмидуллина. Безнең сезгә шәп яңалык бар. Татарстан нефтенең 60 еллык исемендәге шәһәр паркы җәйге сезонын ачып җибәрде. Һәм бу көнне үзенең яраткан тамашачылары алдында Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов чыгыш ясады. Әлеге җыр моңга бай булган кичәдән иң матур, иң истәлекле мизгелләрне без бүген сезгә дә күрсәтербез. Галимов Айдар Гани улы 1967 елның 23 февралендә Казакстан ССРның Целиноград өлкәсендәге мәдәният совхозында туа. Бер елдан гаилә Башкортстандагы Миякка районындагы Зур Кәрәкле авылына кайта. Монда булачак җырчының балачагы һәм яшьлеге үтә. Армиядан соң Башкорт дәүләт университетының юридик факультетына укырга керә һәм 1993 елда аны тәмамлый. Аның күңеле гел җыр моңга тартыла. Бүгенге көндә ул Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты. Язмыш җилле миңа күпме калды икән көтәсе. Танышлыгы белән күңелемнең килә алда гомер итәсе. Эй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кире килегез. Шул мизгелдә мәңгелеккә калып тик бәхетле итегез. Эй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кире килегез. Шул мизгелдә мәңгелеккә калып тик бәхетле итегез. Беренче май, 1 май, мин, кем уйлаган инде шулай. Беренче май шундый булыр, шундый була инде ул. Ул май бит әле, июнь түгел. Июньдә кая хуже була әле. Начаррак була. Нәрсә дип әйтәм инде, дусларым? Молодцы, рәхмәт. Барыбер килгәнсез. Без килдек беренче чиратта, башта килдек, бернигә карамастан. Килдек. Ярахларны үтеп килдек, сагынып килдек. Истәлекләр белән килдек. Чөнки мин хәтерлим 5 ел үтеп киткән икән. Кем булды 5 ел элек шушы паркта? Сез булдыгыз. Күп түгел, короче. Күп түгел. Яңа килгән кешеләр дә бар икән, Аллаһка шөкер. 5 ел элек без шушы паркның реконструкция үткәннән соң чыгыш ясаган идек. Шул хәтле хәтердә калган концертлар шул хәтле күп. Бөтенесендә хәтердә калдырып булмый. Менә ул концерт ничектер хәтердә калды. Менә шушы арка дип әйтим, сәхнә июль айы арыгына эссейді. Анда эссерәге, бүген әйбәт, эссе түгел. Давайте һәр берәй плюс излегенде, плюс табайык, шулай бит. Эссе булса, тоже бит не түгел. Да, комфортно, все хорошо. Дождь, яңгыр тоже кирәк, шулай бит. Бигрәк тә опять ничек, мир трудмаймы әле? Трудмаймы. Мир трудмай. Опять-таки, мир трудмай. Күпләр бакчаларда эшләр, нәрсәләр утыртабыз, утыртырга тырышабыз, яшәндергә тырышабыз, яшелләндергә тырышабыз. Шәһәрне булсын, өйне булсын, бакчаны булсын, авылны булсын. Шуңа да яңгыр бик кирәк. Шуңа яңгырга да рәхмәт әйтик. Һәм әйтик, Ходай Тәгаләгә рәхмәт әйтик яңгыр өчен дә, һәм бүгенге очрашу өчен. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең якта.
Әлмәткә һәрбер килү үзе бер вакыйга. Алар хәтердә кала. Ничә еллар инде, ниндидер элемтә барлыкка килгән. Шул элемтәләр дәвам итә, Аллага шөкер. Залларда булсынмы, паркларда булсынмы, стадионнарда булсынмы, сабантуйларда булсынмы. Әлмәтләргә рәхмәт, ышанычлары өчен, хөрмәтләре өчен, зурлаулары өчен. Артистлар бик күп, Татарстанда да, Башкортстанда да. Еш кына сайлыйсыз, чакырасыз. Без инде рәхәтләнеп киләбез. Şişmeler ağayken, yolların tavayken, harim harim iştabağım, gözlerim talaniyken, bana şişme şırdak şırdak, sine şişme şırdak, bana şişme şırdak şırdak, sine şişme şırdak. Sine şişme yollarla şeraniden, oylarla şumaniden, harim harim iştabağım, yaratağım aniden. Bana şişme şıldak şıldak, sine şişme şıldak, bana şişme şıldak şıldak, sine şişme şıldak. Один из лучших городов. Добрый, красивый. Нефтяной. Бүген айрыша бер көн, ул инде май бәйрәме, балачактан хәтердә күңелдә калган һәм калачак миңа калса. 1 май ул мир труд май дип юкка әйтмибез. Шуңа да без бүген сәхнә ул зур хезмәт. Шуңа күрә без хезмәт бәйрәмен шушы үзебезнең яраткан сәхнәбездә һәм яраткан тамашачыларыбыз алдында, әлмәтләр алдында булуыбызга чынлап шатбыз. Кояш кебек булсаң иртән, кичкә таба сүреләсен, яки кичен туган ай күк, иртән уйга күмеләсен, гомер буе матур булмас, томан каплар офыклардан, үпкәләмә җаным, әрәм итеп вакытларны. Әйтче миңа сәбәпләрен, ник үзгәрә кайфләрен, синең алла мин белмәгән
Концертта ретро-хитлар белән беррәттән яңа композицияләрдә яңгырады. Яңа хит «Бер гомер арасы» җыры. Аның көен Яңа йолдыз проекты финалисты Радик Шәрәфиев язган. Әлеге җыр яшь артистны, композиторны халыкка танытуда мөһим роль уйнады. Бу буран шул кадәр көтелгән, ал җитте дөньяның карасын, йөрәктән йөрәккә ераклык, кайчакта бер буран арасы. Тик кичә булган күк, бүген түбәдән һәммәсен керткүмгән, жәлләмә адашты дисәләр, бу буран шул кадәр көтелгән. Бер гомер арасы ялгышлар, кул сузсам җанымны пешерә, буранда җәйләрдән җылырак, бәгъре ишегән кешегә. Бер гомер арасы ялгышлар, кул сузсам җанымны пешерә, буранда җәйләрдән җылырак, бәгъре ишегән кешегә. Иҗатташ дуслык турында сүз чыккач, әлбәттә, Әлмәт шәһәрендә иҗат итүче Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәрләре, композитор Зиннур Сафиуллин һәм хезмәттәшебез Нәфисә Сабирҗанова турында әйтмичә булмый. Айдар Галимов белән аларның уртак иҗат җимешләре бар. Безнең теге күп дип мактан алмасам да, ниндер җырларыбыз бар, аларның авторлары бар. Әлмәттә яшәүче, Әлмәттә яшәп иҗат итүчеләр. Һәм мин әле алар белән без элемтәдә һәм киләчәктә әле ул иҗатташ дуслыгыбыз дәвам итәр дип өметләнәм, өзелмәс дип өметләнәм. Әлбәттә Зиннур Сафиуллин, әлбәттә Нәфисә Сабирҗанова. Аларның җыры беренче чиратта күз алдына килә, чөнки иң яраткан җырларның берсе мин яраткан карлар ява бүген дип җырлыйм. Бүген инде мин яраткан карлар яумасын инде. Шулай яңгыр яуганда җиткән. Киләчәктә ана шул ак хыяллар дип атала бит ул җыр. Ана шул ак хыяллар белән барыбер яшибез, кайдыр алга барабыз, нәрсәгәдер өметләнәбез, шул өметләр аклансын иде, шул өметләр, хыяллар тормышка ашсын иде. Мин яраткан карлар ява бүген, мин туган кыш килде быелда. Гомер узган сайын туган көннәр, күңелдә икән кыенда. Электрәй булмас бер нәрсәдә, элеккедәй түгел бер кемдә. Ата яллар бүләге шушы бер көндә. Ак хыяллар бүләге син миңа, карлар яуган шушы бер көндә. Паркта җәйге сезон ачылу бу Әлмәт халкы өчен зур вакыйга. Нефтчеләр ярдәме белән парк җитәкчеләре шәһәр халкы һәм кунакларын атна саен күңелле ял программасы белән сөендерәчәкләр. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты яраткан тамашачылары белән бергәләп җырлады, биеде, аралашты. Я не знаю, где ты нашей встречи ждешь. На улице туман, опять туман, и нет пути назад, и вдаль дороги нет. На улице туман, опять туман, но, может быть, зажжешь в своем огне ты свет. Вот моя поддержка, прямо. Спасибо. На свет я мог бы заглянуть к тебе,
спросить, ну как дела и чем могу помочь. А может быть, одной тебе не по себе, когда такой туман и неоглядна ночь. На улице тумана опять туман, и нет пути назад, и вдаль дороги нет. На улице тумана опять туман, но, может быть, зажжешь в своем огне ты свет. Спасибо, что еще подпеваете. Не ожидал. Приятно, Роман. Мы можем поболтать с тобою до зари. Большой туман, что бьется за стеной, а утром я скажу тебе: иди смотри, и ты увидишь мир огромный и цветной. На улице тумана опять туман, но пути назад и вдаль дороги нет. На улице тумана опять туман, но, может быть, зажжешь в своем окне ты свет. Концерт гөрләп узды, тамашачыларга күтәренке кәйф бүләк итте. 9 майда Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында кичке сәгать 7-дә Татарстанның ат казанган артисты Владимир Васильев концерты булачак. 13 майда сәгать 1-дә Ураза бәйрәменә багышланган зур программа көтелә. Шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Луч Әлмәт телеканалында очрашканга кадәр сау булыгыз.